Hürmetli nurlatlılar, Ураза гаетләре мүбәрәк булса иде, кылган гамәлләребез, тоткан уразаларыбыз, гыйбадәтләребез, һәммә изгелекләребез Аллаһ Субханаһу ва Тааляның тарафыннан кабуллардан булса иде. Бөек бәйрәм килеп җитә. Иншаалла, быел да гадәттәгечә без шул бәйрәмне бәйрәм итәчәкбез. Ләкин быел шул карантин сәбәпле бераз үзгәрешләр бар. Инде гадәттәгечә без мәчетләрдә хәзерге вакытта җыела алмабыз. Бер-беребезгә бик якын килергә ярамый булган сәбәпле мәчетләрдә җыелу тыела. Инде ул бәйрәм түгел димәк түгел. Кешенең бәйрәме иң беренчедән аның күңелендә, аның йөрәгендә булырга тиеш. Һәм шул сәбәпле әгәр дә кеше шул бәйрәм көнне матур бизәнеп, гаиләсендә матур ризыклар китереп, пешереп, иншаалла бәйрәмен бәйрәм итсә, ул изге гамәлләрдән булыр. Фитр садакасын кайчан тапшырырга һәм аның күләме күпме? Бүгенге көндә Диния нәзарәте тарафыннан билгеләнеп куйды. Фитр садакасы бер кешедән кимендә 100 сумлык булырга тиеш. Һәм иң зурысы 600 сумлык. Ул нишләп шулай? Чөнки фитр садакасы ризык бәясе белән санала. Фидия садакасы аны кемнәр бирә? Әгәр дә кеше шул ураза вакытында уразасын ниндидер сәбәпле тота алмаган булса һәм һәрбер көн өчен фидия садакасын бирәм дисә, фидия садакасының күләме бер көн өчен 200 сум. Ягъни бер кешене ашатырлык акча. Аллаһ Субханаһу ва Тааляның киләчәк Рамазаннарда, киләчәк бәйрәмендә иншаалла мәчетләребездә җыелып, тупланып, иншаалла намазларны укырга Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп әйләсен.